Selam WhatsApp. Haller. Normal mısın? Нормально. İşe bir Günün işi güttü Murat. Бірінші дәршемен. Күні бойы телефонда яттамайым. Көрдім, татар тілі диктанты жазалар екен. Йоз. Көрген бар? Йоз? Весна, что ли? Жоқ енді диктант, татар тілі йоз. Писал, мектепте диктант жазғаның бар ең? Бар. Икілі ме? Екі енді? Білім, үшеуі. Сың нәрсесің ол? Не керексің ол? Татар тілін көтеріге деп. Если ты хочешь поднять свой татарский язык, как я сейчас говорю на русском, тебе нужно каждый год, все татары пишут и проверяют свой татарский. Неме керексің ол? Сен татар тілінің білесің келесің? Мен татар егеді, мен бұлай да білем. Не іштеп енді сен татарша диктанттың білмейсің, оны бүтін дүние яза. Жоқ, ішіткенім де жоқ. Білмейм, но білерге тілейм. Ярар алайса, кеттік конгрессқа. Қаралы, Төбәк Республика күләмендә әһәмиятка ия мәдәни мирас объекты. Шәһәр утарының төп йорты. 19 ғасыр. Менә инде ул. Татар яшьләре белән эшләү комитеты. Сәмсез. Сәлам, егетләр. Рәхим итегез. Илгиз. Адель. Илгиз. Нинди мәсьәлә белән килдегез? Татарча диктант 2016 елдан бирле языла. Бу дөнья күләм акциясы. Бу ел безнең диктант үзенчәлекле. Ул багышланган 2 тантаналы датага. Беренчесе аның бөек җиңүнең 75 еллыгы, а икенчесе Тайсыр төзелүнең 100 еллыгы. Менә шуңа багышлап без бу ел 3 төрле текст сайлап алдык. Ул Татарстанда яшәүче милләттәшләребез өчен, Россия төбәкләрендә яшәгән татарлар өчен һәм инде ерак чит илләрдә яшәгән безнең милләттәшләребез өчен. Алар барысы да аерыла. Кайсыдыр катлаулырак, кайсыдыр җиңелрәк. Әмма сез әгәр дә телисез икән, сез өчесен дә язып карый аласыз. Бер нинди киртә дә юк. Ничек үтә ул? Бу ел безнең ул 2 төрле форматта үтә. Онлайн формат. Ул телевизор кабызабыз. 26 сентябрь сәгать 11-дә ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында безнең танылган дикторларыбыз диктант укыйчак. Сез инде мәктәп чорларыгызны исегезгә төшереп, каләм алып, карандаш алып, утырасыз һәм инде язасыз. Һәм инде икенче вариант, сез рәсми безнең сайтка кирип, теркәлеп, аннан текстларны алып, шулай ук язарга мөмкинсез. Нәрсә Искәндәр язып карыйбызмы? Хаталарым күп булса. Егетләр, бер-бердә эшләмәгән кеше генә хата ясамый. Шуңа күрә язып карарга кирәк. 3-кә язасызмы, 4-кәме, 5-кәме, ул бары тик сезнең өчен бит. Шуңа күрә әйдәгез язып карыйк. Каләмне бирегез. Нәрсә уйлыйсың? Кызык сөйләдең. Язырга Сен аны біз язмасақ, кім язасын? итмәде. Журналистлар сонлар ярата. Сонлар белән сөйләгәндә ул 3 диктор, 3 текст, 500 или 5 сүз